Чынлап та хәзерге заманда, хәзерге вакытта шушы үзеңне карау, шушы кояш нурларыннан да саклау специаль кагыйдәләр баралар. Чыннан да иң беренче, иң җайлысы ул хатын-кызларга шушы кояш астына чыкканда киң кырыйлы эшләпәләр киеп чыгарга кирәк. Чөнки бөтенебез беләбез инде, аны телевидениедан да, радиодан да гел сөйләп торалар, төрле журналларда да бастырулар чыгалар. Шушы кояш нурларының ультрафиолет нурлары бигрәк тә безнең битебезнең тиресе өчен бигрәк тә зарарлы булалар. Шуңа күрә шул әйберләргә игътибар итеп, специаль кремнар шушы ультрафиолет нурларыннан саклый торган сөртеп, үзебезне шулай итеп саклап, яшьлекләребезне саклап калырга мөмкинлегебез бар. Тиренең нинди булуы ул безнең ничек май безләр эшләгәненнән тора. Алар бик актив эшләсәләр, алар күп булсалар, димәк, тире майлы була. Әгәр дә инде тиренең майы әзрәк булып, шушы безнең тиребезгә чыкса, шул безнең тиребезне коры булуын исәпли. Шуңа күрә шушы тиренең төрләрен аңлап, дөрес итеп шуны күреп, үзеңә диагноз куепмы, ләкин тәҗрибәле табибка, косметологка барыпмы, мөрәҗәгать итеп аның янына, ул сезгә шушы бит тирегезнең нинди икәнлеген сөйләп бирәчәк. Һәм шуңа күрә дә инде, мәсәлән, безнең тиребез майлы булса, без аңа инде гель шикелле, мус шикелле чаралар белән кулланабыз. Әгәр дә безнең битебез коры булса, ул чакта безгә бигрәк тә йомшак компонентлы шушы чаралар булышачак. Бәлки нинди генә булсын тире, барыбер алар артыннан карарга кирәк дөрес итеп. Ләкин шундый моментлар була, безнең һәрвакыт үземнең яныма килгән кешеләрдән сорап торам бит инде. Алар әйткәнчә күбесе, мәсәлән, сабын белән генә куллана, кайберсе хозяйственный сабын белән генә дә куллана. Ул бөтенләй дә дөрес булмый, чөнки безнең тиребез шушы агрессив сабыннардан бик тә зарарлана, бик тә аның менә барьер функциясын бик тә начарлана. Шуңа күрә бит тирен белеп, аның артыннан дөрес итеп карап, ул сезнең матурлыгыгызның, яшьлегегезнең залогы булып килеп чыга. Менә без бит тиресе турында сүз кузгаттык. Бит тиресе тәннең башка тәннән ничек аерыла? Ни өчен менә бит тиресенә нәкъ менә игътибар итәргә кирәк? Шундый аеру моментлар баралар, Зилә. Мәсәлән, иң беренчесе, ул бик кызык та, ул башка тиредән бик тә аермалы, чөнки безнең битнең мускуллар бар. Алар бер башы белән шушы безнең тиребезгә тоташкан. Шуңа күрә берәр нинди хәрәкәт ясасак та, менә мимика хәрәкәтләре, ул безнең тиребездә гел җыерчык булып күренә. Шушы мимиканы күрсәтү өчен безнең шушы ситуациялар, җыерчыклар шикелле алар барлыкка килә. Һәм елдан-ел булган бит инде бу, без беребездә яшәрмибез, без олаябыз гына. Һәм һәрвакыт шушы гел җыерылып торулары битебезнең ул соңыннан шомарырга кыенлаша. Шуңа күрә дөрес итеп барыбер аны карап, шушы косметолог шикелле табибларга йөреп, үзебезне яшь итеп тутырырга мөмкинлегебез бар. Тагын бер шундый моментыбыз бар. Ул безнең битебез, безнең битнең мускуллары, алар гел аска тартылалар. Шундый сүзне бәлки ишеткәнегез дә бардыр, гравитационный потоз дигән. Бөтен әйбер ул аска тартыла. Бу очракта да шулай. Без олая барабыз,
көннән көн безнең тиребез, безнең шушы мускулларыбыз, тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, аска тартыла. Шунлыктан менә овал лица дип әйтәләр инде, аны. Без шушы овал лица битебезгә караганда үзебезне инде олайгач картайган шикелле, теге тонусыбыз беткән шикелле итеп күрәбез. Яшь үсмер чактан ук үзебез артыннан карасак, төрле физик күнегүләр ясасак, мәсәлән, хәзерге вакытта бик күп төрле массаж техникалары да бар. Шулар белән дә куллансак, без үзебезне узаграк шундый матур, күркәм итеп күрсәтерик. Һәм шушы эшләрне башкарган кешеләр, алар башкармаган кешеләрдән бик тә аерылып торалар. Яки барыбер, тик барыбер, әйме, төрле косметологический процедуралар, алар тагын да шушы ситуацияларны әйбәтләтергә тәэсир итә, дип әйтим инде. Шул. Менә хәзерге вакытта бит инде күп кеше шундый параметрлардан карый, мин моны эшләргә ярый, моны эшләргә ярамый дип. Менә сез менә шундый пунктлар буенча әйтеп чыга алар идегезме? Мәсәлән, сез әйтеп үттегез, битне сабын белән юарга ярамый дип. Менә шундый мифлар алар чыннан да күп булып чыга. Менә без көнкүрештә аны кулланабыз, чынында икән булып чыга, ул ярамаган әйбер булып чыга. Менә шундый мифларны әйтеп үтә аласызмы? Андый мифлар дөресен әйткәндә бик күп. Менә кеше белән дә сөйләшкәндә һәр көнне шушындый мифлар белән очрашырга туры килә. Мәсәлән, иң шундый еш күренә торган миф ул мицелляр суын жуып төшерергә кирәкме дигән. Күп кеше рекламадан күргән, мицелляр суы белән куллана. Нәрсә өчен куллана? Мицелляр суы ул битне чистарта, бик әйбәт иттереп. Ләкин аның төзелешен карасаң, анда бик күп поверхностно активные вещества дигән әйберләр бар. Без инде әйтеп киттек, кешенең менә шушы табигатька каршы тору, әйме, шушы экологик якка каршы тору барьер функциясе бар. Һәм менә шушы поверхностно активные вещества дип аталган компонентлар, алар бик тә безнең битебез өчен зарарлы. Алар бик агрессив итеп тәэсир итәләр, үзләрен начар итеп күрсәтәләр. Шуңа күрә шушы мицелляр суны мәҗбүри жуып төшерергә кирәк. Жуып төшермәсәгез дә, андый возможностьгыз булмаса да, шушындый тоник шикелле чара да бар, тоник белән булса да сөртеп аларга кирәк. Менә тоник турында әйтеп киттем, аның турында тоже бик күп мифлар йөри. Кайбер кешеләр уйлыйлар, менә битләрен жуып төшерделәр дә, ярар, сабын да булмасын, әйбәт гель алып, яки шундый пенка, мусс шикелле средстволар алып жуып төшерәләр дә битләрен, шуның белән бит каравын тәмамлыйлар. Ләкин ул да дөрес булмый, чөнки менә шул ук барьер функция дип әйтеп китәм инде, аны гел дөрес уровеньда тотарга кирәк. Безнең шундый pH, тиренең pH-ы, кислотно-щелочной баланс дип атала инде ул, әйме? Шушы әйбер ул безнең организмыбыз өчен бик тә важный дип әйтим инде. Әйе, бик мөһим әйбер. Шуның өчен тоник белән кулланганда без шушы pH-ны дөресләтәбез. Шуңа күрә жуынабыз, тоник белән битебезне сөртәбез, анарысын финиш итеп без инде иң ахырында, үзебезне карау ахырында кремнар сөртергә тиешбез битебезгә. Крем сөртү дә ул бик мөһим, чөнки крем ул безне саклый, шул ук табигатьнең, әйме, төрле экологияның төрле тәэсирләреннән. Шуңа күрә без крем сөртеп әле битебезне дымландыра да алабыз, битлебезгә матур ям өсти дә алабыз. Шулай ук менә аны саклыйбыз төрле тәэсирләрдән. Тагын нинди мифлар бар ул? Мифлар бик күп инде. Мәсәлән, маскалар турында мифлар бар. Кайбер кеше уйлый, мин маска сөрттем дә,
йөри алам, үзләремнең эшләремне башкара алам. Дөресен әйткәндә, ул дөрес. Ләкин сез әз генә үзегезгә вакыт биреп, ял итеп алсагыз, 20 минут кына кирәк бит инде шул чакта. Битегезгә маска сылап, сезнең менә бөтен битегезнең мускулларыгыз шул чакта ял итәчәк. Кан йөреше тагын да әйбәтрәк була. Һәм шушы маскадагы булган, төзелешендә булган компонентлар, алар тагын да әйбәт итеп үзен күрсәтәчәкләр. Шуңа күрә үзегезгә әз генә ял биреп, шулай итеп ятып торсагыз, ул тагын да әйбәт булыр. Һәм мәсәлән, бар безнең тоналка сөртү. Күп кызлар тоналка кулланырга ярата. Ул тоналка гомумән шулай ук ул зыянлымы, зарары бармы аның? Шул хакында әйтсәгез. Бүгенге көндә безгә бик күп тональный кремнар бирелә. Кибеткә барсак та, менә супермаркетка продуктлар аларга кирсәң дә, анда да тональный кремнарны очрарга мөмкинлек бар. Шуңа күрә тональный крем сайлаган вакытта үзенең кагыйдәләре бар. Сез шушы тональный кремнарны алганда барыбер составларына, төзелешенә игътибар итәргә тиешсез. Комедогенный дигән, некомедогенный дигән исем булса, ул тональный кремнар белән кулланырга мөмкинлек бар. Шулай ук һәрбер тиренең үзенең үзенчәлекле яклары бар. Һәрбер тональный крем һәр төрле биткә туры килми. Шуңа күрә тональный кремны, мәсәлән, бетчәләр чыга торган биткә гел сөртсәгез, битегез бозылачак. Чөнки тональный кремнарның некомедогенный булса да, аның күп компонентлары, силиконнар төзелешендә булырга мөмкин. Алар битне, ничек итеп әйтим инде, пленка шикелле итеп каплап, Сулатмый. Битегез шул чакта суламый, битегез суламаса, кислород, кермәсә, төрле микроорганизмнар бар бит инде безнең битемездә. Ул тональный крем аларга бик әйбәт ризык булып килеп чыга. Һәм сулатмагач та инде җылы да, рәхәт тә инде анда шушы микроблар рәхәтләнеп, ишәеп, күбәеп, тагын да битегезне начарлатып, шушы бетчәләрегезне тагын да күбәйтеп, зарар китерәләр. Шуңа күрә мин бу очракта минераль пудралар сөртергә рекомендациялар бирәм. Сез дә менә үзегезнең шундый ситуацияларыгыз булса, минеральный пудраларга игътибар итегез дип әйтәм. Тагын менә шундый мифта бар. Күп кеше минем битем майлы дип, аны сулар белән юа, гел корытырга тырыша. Менә бу гел корытырга тырышу, ул дөрес хәлме, дөрес кирәкле әйберме? Менә шушындый ситуация бик еш очрыйм. Безнең организмыбыз ул шуның хәтле кызыклы дип әйтим инде. Менә сез күбрәк тә шушы майлы битегезне корытырга тырышсагыз, сезнең баш мие ничек итеп аны аңлый? Карагыз, сез битегезне бик әйбәт итеп корыттыгыз, баш миенә шул чакта шундый сигнал килә. Минем битем корыды, май җибәр дип. Һәм баш мие безнең май безләрен тагын да ныграк итеп шуңа влиять итә башлый, шуңа тәэсир итә башлый. Шуңа күрә безнең битебез тагын да майлана башлый. Ул дөрес түгел. Бит майланмасын өчен аңа дөрес иттереп, менә шушы карау, чистарту чараларын карыйсыз, мин аны әйтеп киттем инде. Гель шикелле, мус шикелле, средстволар дип әйтим инде, продуктлар. Һәм икенче момент, ул менә шушы май безләрен регулировать, рәтли торган шундый кремнар сөртергә кирәк. Чөнки аларның менә төзелешендә цинк шикелле микроэлемент булса, ул бик әйбәт. Ул бик әкрен шулай иттереп, без табигатьтәгечә итеп, безнең организмыбызга бик җайлы итеп, шушы май безләрен дөрес итеп эшләргә юл бирә. Шуңа күрә менә шушындый кагыйдәләрне карасагыз, шуларны
соблюдать итәсәгез, инде үтәсәгез, үтәсәгез, сезнең результатларыгыз ул күренеп артачак. Рәхмәт. Һәм менә бит инде яшь үсмер чакта еш кына бетчәләр чыга. Ул миндә дә булды, күп кешедә булгандыр. Менә бу нәрсә белән бәйле һәм бетчәләр чыгуны туктатып буламы? Шул хакта да сөйләп үтсәгез иде. Әлбәттә туктатып була, ләкин бетчә чыгу сәбәпләре бик күп. Иң беренче ул менә яшь үсмер дигәннән соң ул гормональный фоннары индеме безнең ничек шушы организмның гормоннары ничек итеп эшли, шунлыктан тора. Без барыбыз да аңлыйбыз, шушы яшь үсмер чакта ир гормоннары алар тагын да ныграк эшли башлыйлар һәм шундый шушы май безләренә зур тәэсир итәләр инде. Алар ныклап эшли башлыйлар. Ләкин менә шушы дөрес итеп битне чистарту кагыйдәләрен үтмәүчеләр, төрле менә ничек итеп әйтим инде. Ул кагыйдәләр бик җайлы, гади. Дөрес итеп җуыну, дөрес итеп менә үзегезнең генә сөлгегез белән генә дә куллану. Шушы мендәр тышларын үз вакытында, мәсәлән, атнага 2 тапкыр алыштыру. Нәрсәгә кирәк ул? Шушы бетчәләр чыгарта торган микроорганизмнарны түбәнәйтү. Аларның менә саннарын әзәйтү. Шуңа күрә шундый гап-гади тәкъдимнәрне үтәсәгез дә җайлашасыз. Яки дип әйтмим инде. Тагын шундый моментлар була ул. Ашказанының авыру яклары, ишәкләрнең авырткан яклары. Ул очракта сезгә нәрсә дип әйтим инде, гастроэнтеролог табибларына барырга кирәк. Алар инде үзләре карап, белеп, шушы авыруларны, чирләрне табып, сезгә дөрес программалар язып, сез шуларны үтәсәгез, ул менә чаралар да бик сезнең өчен файдалы булачак. Тагын нинди моментлар була? Ул битне сату. Бик күп кеше шушы бетчәләрне бетерер өчен күп вакытларын көзге алдында шушы битләрен сатып вакыт уздыралар. Ул дөресен әйткәндә психологик яктан килә. Кеше уйлый, шушы бетчәләрне сатам да, алар бүтән барлыкка килмәячәк дип. Ләкин чын барлыгын шул, алар тагын да үрчиләр. Тагын да шушы микроорганизмнар распространяться, арталар битебездә. Тагын да шушы битебезнең тиребез травмалаша, шушы сату вакытында. Анда менә шушы микроорганизмнар рәхәтләнеп тагын үрчи башлыйлар. Шул ягы да бар. Шуңа күрә хәзер бик тә мөһим, мәсәлән, косметологка чистка дигән процедураларга барырга. Чөнки шул чакта процедураларда, косметолог кабинетларында алар бөтен менә антисептические процедураларны да, аларында бөтен ул кагыйдәләрендә барысында үтиләр. Һәм дөрес итеп чистартып, этап итеп чистарталар. Анда маскалар кулланалар, пилинглар кулланыла. Һәм шушы результатлар алар бик тә әйбәт булып чыгалар. Әйбәт табиб, дерматолог, шушы косметологлар алар шул очракта әле специаль дарулар да язып бирергә тиеш булалар. Чөнки комплекс итеп карарга кирәк шушы бетчәләр чыгу авыруын. Шул чакта гына без шушы авыруны бик әйбәт итеп җиңеп чыга алабыз. Һәм менә күп кенә шул ук яшүсмерләрнең бетчә сытканнан соң битләрендә эз кала. Менә бу эзләрне еш кына русчалатып рубцы дип әйтәләр. Менә ул аларны бетереп буламы гомумән алардан? Менә ул психологик яктан да бик авыр кичерелә. Кеше белән, чөнки алар белән бик авыр эшләргә. Ул табиб өчен дә бик авыр. Бер генә процедура белән кеше минем яныма килде, шушы рубец дигән әйбер барлыкка чыккач.
бер процедура ясадым да, ул китте һәм битебез рәтләнде дип әйтергә чара юк. Чөнки беренчедән ул рубецның глубина, ничек дип әйтим инде, Тирәнлеге. тирәнлегенә карарга кирәк. Әмма шушы рубецның тирәнлеге ничек? Күпмегә безнең тиребез шушы рубец белән зарарланган. Һәм икенчедән, кеше шушы табиб биргән бөтен барлык рекомендацияларны эшләргә тиеш. Анда комплекс процедур дип әйтим инде, төрле пилинглар да була. Кайбер чакта лазерны процедуралары да бирелә шушы кешегә. Ләкин менә лазерның аның бөтен әйбернең дә ике ягы бар бит инде, зарарлы ягы да бар, әйбәт ягы да бар. Шушы лазер белән дөрес әйбәт итеп эшли торган кеше булсын. Әйбәт, зур, теге опытный дип әйтим инде. Шушындай доктор булса, шушындай табиб булса, ул әлбәттә яхшырак. Чөнки шушы тирәнлеген белеп, дөрес итеп лазер нурларын менә ничек итеп әйтим инде, җибәреп, әйе, шушылай итеп табибларга кирәк шушы рубецларны. Аннары тагын нинди моментлар. Мин, мәсәлән, үзем дә уйлап чыгарган рекомендациялар. Тәкъдим киңәшләр. Әйе, менә тәкъдим дә, киңәшләр дә, менә процедуралар бар. Мин специаль составлы, специаль төзелешле растворлар белән кулланам. Һәм, мәсәлән, мезотерапия дигән процедура бар. Шул процедурада шушы даруларны алып, шушы рубецларны бөтен тирәнлегенә үк кадәр аларны менә бик тә успешно, Уңышлы. бик уңышлы итеп җиңеп чыгарга мөмкинлек бар ул. Минем андый пациентларым бар. Аллага шөкер, мин бик шатмын шуның өчен. Ләкин әле тагын да өйрәнүләр дә бик күп минем алдымда. Шушы кешеләргә тагын да булышырга мөмкинлегем бар инде, Аллага шөкер. Шулай дип торам. Һәм менә бу бетчә суту дигәннән үзлегеңдән генә өйдә дәваларга ярыймы, үй шартларында? Яисә мәҗбүри төстә косметологка барыргамы? Үй шартларында юк, тәкъдим итмим алай итеп эшләргә, чөнки бозасыз, менә шушы рубецлар как раз барлыкка киләчәк. Ул сезнең өчен бик зыянлы. Аннары шуның кадәрле күп вакытыгызны, акчагызны, менә шушы надежда дип әйтим инде, өметләрегезне ала. Чөнки шушы тагын бер тапкыр әйтеп китик инде, рубецлар белән рубецларны җиңеп чыгу бик авыр эш. Шуңа күрә әйбәт табиб табып, шушы косметологка мөрәҗәгать итеп барып, ул сезне чистарта битегезне, яңарта битегезне. Сез шул вакытта ял итәсез, врачның, табибның тәкъдимнәрен ишетәсез, алар белән кулланасыз һәм шушы авыруыгызны, шушы кара нокталар дип әйтәләсез, шушы тонык төс, әйме була бит инде битнең шушы бик күп кара нокталар, ул биткә бик нык тонык төс бирә, серость бирә. Шуны да җиңеп чыга аласыз. Үзегезне матур итеп, хис итеп, аннары рәхәтләнеп яшисез. Айга бер тапкыр шушы процедурага йөрсәгез бик әйбәт була. Һәм менә еш кына 35-40 яшьтән соң хатын-кызларга җирчеклар чыкмас өчен менә нишләргә? Алар бит инде әкренләп барлыкка килә башлый, улыгайган саен үзегез әйтмешли. Менә аны җирчекларны укол белән генә тигезләтеп буламы? Һәм кирәкме ул? Шул хакта да сөйләп үтсәгез. Әйе, сез бик дөрес әйтәсез. Төрле бүгенге көндә процедуралар бар. Шуңа күрә төрле инъекцион процедур дип әйтәбез инде без аларны. Укол кадап, гиалуроновая кислота дигән гель кадап, әйме без шушы җирчекларны, әйме, олая бара килеп чыккан җирчекларны тутыра алабыз һәм безнең битебез шул минутта ук дип әйтим инде, процедураның ахырында ук шомара, матурая
һәм кешенең кайбер кешегә карап торасың, 10 ел кисеп алган шикелле. 10 елга яшәргән кешеләр дә бар шушы процедуралардан соң. Тагын бик әйбәт процедура ул ботокс дип ишеткәнегез бардыр инде, бик популяр процедура. Мин аны дөресен әйткәндә косметологиядә иң мөһим процедура дип тә саныйм. Чөнки 1-2 укол һәм ярты елга битегез матурая. Ничек итеп эшли ботокс? Ул безнең бит мускулларын ял иттерә. Алар в расслабленном состоянии находятся. Ничек була ул? Расслабляются. Расслабиться. Бәлки сез беләсездер. Расслабляется мышца. Тыныч халәттә булалар. Әйе, менә дөрес әйтәсез. Ботокс кадаганнан соң безнең шушы бит мускуллары тыныч хәрәкәткә керә. Һәм менә шушы без сөйләшкәндә, төрле үзебезнең хисләребезне күрсәткәндә, ул мимика, шушы мимик җирчыклары барлыкка килми шул вакытта. Чөнки хәрәкәтсезләнә безнең шушы мускуллар. Без шул процедура ясаганда еш кына менә күз янындагы җирчыкларны, шушы маңгаебыздагы җирчыкларны бетерәбез шулай иттереп. Ул процедурада косметологлар елга 2 тапкыр, мәсәлән, 6 айга 1 тапкыр йөрсәгез, ярты елга 1 тапкыр йөрсәгез, үгезегезне бик озак итеп, шушы матур итеп, яшь итеп, күркәм итеп күрсәтә аласыз һәм үзегезне шулай итеп хис итәсез. Шушы процедуралардан соң минем яңа йөргән кешеләр үзләрен шуның кадәрле ярата башлыйлар. Аларга шуның кадәрле күп комплиментлар килә. Син ничек ял иттеңме соң дип тә сорыйлар. Ничек син үзеңне шулай итеп яшь итеп калдыра аласың дип тә сорыйлар. Хәзерге заманда кайбер минем пациентларым дип әйтим инде, алар менә ничек әйтергә әйтмиләр косметологка йөрүләрен. Үзеннән үзем шундый матур, шушындай җыерыксыз, шундый яшь итеп күренәм дип күрсәтәләр. Әлбәттә, бу косметологларның эшләре. Ләкин кеше шулай итеп сайлагач, без бит инде берничек тә камаучаулый алмыйбыз. Аны матурайтабыз да җибәрәбез. Ләкин кеше сөйләсә инде, ул кешегә карап, икенче кешеләр дә синең яныңа килә башлый. Мине дә шушы сеңлем шикелле, или күршем шикелле, или эштә бергә эшләүче апам шикелле, шулай ук матур итеп күренәсем килә дип, шулай итеп сиңа да мөрәҗәгать итәләр. Шул ягы да бар. Шуңа күрә белмисең дә инде ничек яхшы, ничек начар. Һәрбер кеше үзе сайлый, ничек кирәген. Менә сез әйтеп үттегез, аның һәрбер әйбернең плюслары, минуслары бар дип, менә әлеге процедураның да зарарлы яклары бармы? Кемгәдер бәлки ярамыйдыр аны кайдан белеп була? Зарарлы яклары бар. Любой нинди генә процедураны алмасак та, бөтен процедураның зарарлы яклары бар. Шуңа күрә табиб ул дөрес итеп анамнез җыя. Кешедән килсәң. Син менә беренче тапкыр килдең дә, менә ят, мин сиңа хәзер шушыны эшлим дип кенә барып чыгып булмый. Кешенең тормыш ничек тарихын да белергә кирәк. Теге сәламәтлеге буенча тарихларын да белергә кирәк. Шунлыктан аллергиялары, тагын берәр нинди авырулары барлыгын да белергә кирәк. Шуннан гына тегендәй мондый рекомендациялар ясап, шушы эшләрне башкарып, син инде ул кешегә шушындый процедуралар тәкъдим итә аласың. Нинди зарарлык? Менә иң беренче ул аллергический реакция булуы мөмкин. Чөнки ул бөтен табиб өчен иң куркыныч әйбердер ул аллергический реакциялар. Сез ишеткәнегез дә бардыр, анафилактический шок дип тә әйтәләр. Ул бик авыр, бик начар әйбер. Аның турында дөресен әйткәндә, врачлар, табиблар сөйләшергә дә яратмый. Ходай сакласын дип кенә торабыз. Аллага шөкер, минем эшемдә андый ситуациялар барлыгы булмады. Алла сакласын дип кенә әйтеп торам.
Ләкин менә бер кешедә страхован түгел бит инде. Сакланмаган. Сакланмаган, ул бөтен кешедә дә булырга мөмкин хәл. Тагын нинди зыянлылар бар. Кайбер кешенең кан авырулары бар. Кан авырулары булса, монда шушы процедуралар ярамаячак инде. Теге щитовидная железа авырулары, аутоиммунный авырулар дип аларны атыйлар. Ул авырулар белән шушы процедуралар тоже ярамаячаклар. Тагын нинди противопоказания. Хатын кызлар авыру чагында без бер нинди инъекцион процедуралар ясамыйбыз. Шушы баланы ашаткан чагында, күкрәк белән имезгән чагында, баланы көткән чагында, авыр чагында бер нинди процедуралар да ярамый. Анда иң күбе синең яныңа шул авырлы хатын килсә, син аңа массаж процедуралары матур итеп сыйпап, рәхәт итеп кенә шулай гына итеп ясасаң да аңа рәхәт тә була, файдасы да була, шулай итеп кенә җибәрәбез. Аннарысын инде баласын әзрәк үстергәч, сөт ашатуыннан туктаткач, төрле икенче төрле процедуралар тәкъдим итә алабыз. Менә шул як тагын. Әле тагын бер искә төште, бер ягы. Ул төрле менә эпилепсия шикелле авырулар. Ул психиатрия авырулары, алар да шушы процедураларга камачаулый. Андый кешеләргә без ясамыйбыз. Әгәр дә гомергә бер тапкыр да менә шушындай эпилептический приступ булса кешенең, әйтергә кирәк табибка, аны әйтмичә калдырырга ярамый. Чөнки менә шушы зарарлы ягы бар. Шушы энә белән кадый башлагач, шушы приступ барлыкка чыккач, ул табиб өчен дә бөтенләй дә көтелмәгән хәл бит инде. Кешенең үзе өчен дә бик зыянлы булырга мөмкин. Менә бу теге серьезный як белән, серьез бит белән сөйләп. Шулай. Шулай ук иреннәрне дә күпертергә яраталар, хатын-кызлар. Бик тренд дип әйтим инде бүгенге көндә. Еш киләләрме, еш ясаталармы? Еш киләләр. Һәм нинди хатыннар килә? Төрле хатыннар килә. Менә олы хатыннар да килә. Чөнки менә дөресен әйткәндә, ир кешеләрдән сорасак, алар иң беренче нәрсәгә игътибар итәләр хатын-кызның битенә караганда? Иреннәргә. Иреннәрнең шушы качествосы дип әйтим дә, сыйфаты, ул иң беренче хатын-кызның яшьлеген күрсәтә. Аңа матурлык та, ям да истей, күркәм итеп тә күрсәтә инде. Шуңа күрә олы хатыннарның менә еш кына шушы иреннәр өстендә шушындай җыерчыклар, вертикаль җыерчыклар туры килә. Мин аны хатын-кызларга сөйләгәндә, шушы минем янга килгән инде. Мин алар штрих-код дип атыйм. Безнең яшебезнең штрих-коды ул. Чөнки шушы штрих-код булса, кешенең ул менә ничек әйтеп әйтим, подсознательный уровеньда ук бу хатын-кыз инде олайган, өлкән яшендә дип уйлана. Без аңа игътибар итмибез дә. Ләкин менә шушылай итеп ул безнең баш миебезгә шушындай фикер уята. Шуңа күрә олы хатын-кызлар килеп, аларның әз генә булса да иреннәрен коррекция ясап, алар үзләрен бик яшь итеп күрә башлайлар һәм аларны белгән, күргән кеше дә аларны бик яшь итеп күрә. Менә мәсәлән тагын яшь үсмер кызлар да килә, 18-20 яшьтә. Алар инде үзләрен шушы модага, трендка кагылышлы итеп, үзләрен шулай итеп сизәселәре килә бит инде. Мин кайбер чакта андый кызларга юк дип әйтәм, чөнки үзләренең иреннәре бик матур. Нәрсәгә икенче төрле әйбер шул барыбер бит инде ул безнең организмыбызга хәл булмаган гиалуроновая кислота. Шуңа күрә кайчагында шушылай итеп спорлашып та куябыз. Минем пациентлар белән ясамыйм да дип әйтеп куям. Ләкин мәсәлән асимметрия шикелле момент булса, бер ирен, мәсәлән, бер ягы әзрәк өстенрәк, бер ягы астарак, яки менә ничек дип әйтим, пустоты.
җитешеп бетмәгән урыннары була, әйме иреннең. Ул якларны да шушы филлер дип атала инде, шушы дарулар белән тутырып, дөрес итеп, аккуратно гына итеп, бик матур итеп эшләп, шушы асимметрия якларын бетереп, ул инде үзе бер бәхет. Шушындый процедура башкару минем кайбер пациентларым шушы иреннәрне матур айтканнан соң җылап та җибәрәләр. Көзге бирәсен аларга, үзләрен күрәләр дә, ничек алар яңаша күренәләр. Җылыйлар, рәхмәтләрен укыйлар. Кайберләре әйтә, менә минем иреннәремне рәтләгәннән соң яңа тормыш башланды диләр. Үзләренә ир табалар. Әйбәт итеп эшкә урнашалар. Үзләренең авторитетларын күтәрәләр. Чөнки аларның үзләренең тотышлары үзгәрә. Алар үзләрен матур итеп, шундый уверенный итеп хис итәләр дә, аларны чынлап да башка кешеләр дә шулай иттереп, аларга шундый игътибар ясый. Шуңа күрә шундый кызыклы дип тә әйтим инде, бик кирәкле процедура. Шушы иреннәрне төзәтү. Шулай ук менә битне караганда нинди ялгышлыклар китә дип әйтә аласыз? Мәсәлән, шул ук битне корытканда, сөлге белән сөрткәндә нинди ялгышлыклар? Менә үзегез дөрес итеп әйтеп киттегез. Сөлгене ала да кайбер кешене шушылай итеп сөртә башлый. Алай итеп сөртергә ярамый. Сөлгене алып, әкрен генә шулай итеп тидермәс итеп кенә сөртеп алабыз. Шул чакта безнең битебез бик күп хәрәкәткә дә лаек булмый инде. Шулай ук менә шушы мин бит әйтәм инде, барьер функциясе зарарланмый, зыян китерелми шушы безнең тиребезнең барьер функциясына. Битебез безнең шома булып кала. Менә шул як. Тагын шулай скраб куллану мәсьәләсен әйе, скраб турында. Скраб ул бик файдалы чара, дөресен әйткәндә. Ләкин скраб белән дөрес итеп кулланырга кирәк. Нинди функция үти ул скраблар? Алар безнең иске күзәнәкләрдән арындыра. Без аңлыйбыз бит инде. Без яшибез, безнең тиребез ул һәр вакыт яңартылып тора, үзеннән үзе. Һәм кайбер кешеләрнең менә шушы иске күзәнәкләр бик күп була. Аларны ничек итеп без сизәбез? Мәсәлән, тотып карасак да битебез шома түгел. Аның рельефы бозыла. Һәм караганда андый кешенең бите ничектер тонык була. Шушы скраблар белән без битебезне бик әйбәт итеп яңарта алабыз. Ләкин еш куллансагыз скраблар белән, ул да бик начар. Чөнки менә шушы барьер функция шушы барьер функцияга зыянлык килә. Шуңа күрә скраблар белән атнага бер тапкыр битегез бик менә нәзик дип әйтәләр бит инде, битнең тиресе бик нәзик булса, бик тиз борчыла торган битегез булса, ул чакта скрабларны яки бөтенләй дә кулланмыйсыз, яки шул бер-ике атнага бер генә тапкыр кулланасыз. Дөресен әйткәндә, шушы скраблар алар бик кирәкле дә, бик файдалы да. Шуңа күрә алар белән кулланырга кирәк. Ләкин тагын бер моменты бар, аларның төзелешенә карарга кирәк, составына. Кайбер скрабларның төзелешендә бик агрессив абразивлар була. Алар битне кисәләр дә, барьер функциясын тагын да борчыйлар. Шуңа күрә целлюлоза шикелле компонентлар булса, менә ничек итеп әйтим, үсемлекләрдән алынган компонентлар булса, тагын да әйбәтрәк. Скрабның тагын бер төре гамашлар. Менә мин гамашларны тагын да ныграк яратам. Чөнки алар шушы иске күзәнәкләрдән дә арындыра битне. Биткә ям да кертә, һәм бер нинди борчу өстәми. Чөнки анда шушы абразивлар бөтенләй дә юк. Гамашлар алар скатываться итәләр. Менә шундый момент. Һәм шулай ук менә без
мунчага кергәндә җеби бит, тән гомумән җеби һәм еш кына кулланырга яратабыз, бал сөртеп куябыз, яисә тузга кушылган балны менә алай сөртергә ярыймы? Натураль әйберләр дип әйтәләр. Ярый, ник ярамасын? Бик тә әйбәт. Ләкин аллергиягыз булса, бал шикелле әйберләргә, ул чакта сез баллардан арынырга тиеш. Икенче төрле составлы, икенче төрле төзелешле маскалар үзегезгә ясасагыз, бик тә әйбәт. Нинди генә булса да, шушы тырышулар үзегезнең битегезгә карата, алар гел сезнең битегездән нәрсә дип әйтим? Алар сизелә. Битегез һәр вакыт сезгә шушы эшләрегез өчен рәхмәтле була. Шуңа күрә кайбер кешеләр, дөресен әйткәндә, бик агрессив составлы маскалар ясыйлар. Шундый әйберләрне ясамасалар әйбәтрәк булыр. Барыбер табиптан сорап, шушы маскаларны идә ясасам ничек була дип белешсәләр, әйбәтрәк булыр. Менә мин мәсәлән, үзем трихолог та буларак, нинди вакыйга белән, случай, нинди очраклар белән очрашам. Кайбер кешеләр чәчләрен әйбәт итеп үстерәм дип, горчичный маскалар ясыйлар. Ул башка бик зыянлы баш терисенә. Чөнки менә күпме тапкыр күргәнем бар, шушындай горчичный маскалар ясаган кешеләр аннары мөрәҗәгать итәләр, аларның баш тиреләре пешкән була. Ул иң теге начарлык якы коела башлый чәчләр. Барыбер шушы башның тиресенең барьер функциясе дә бик начарлана. Баш кызара, перхот дигән әйбер барлыкка килә. Менә шушындый маскалар. Шундый ук зыянлы маскалар кайбер кешеләр битләренә дә ясыйлар. Менә андый маскалар ясамасалар әйбәт булар. Барыбер белешергә кирәк. Табиблардан, теге бьюти блогерлардан гына түгел, Инстаграмдан карап, барыбер менә белгән кешегә мөрәҗәгать итеп белешергә кирәк. Шуннан файдасы гына күренер. Һәм йомгаклау ягына таба барыйк. Менә кайсы очракта кеше косметологка мөрәҗәгать итәргә тиеш? Һәр вакытмы, яисә нинди очракта, мәсәлән, җитди булмаган мәсьәләдә дә мөрәҗәгать итәргә тиешме ул? Косметологка йөргән кеше ул үзен икенче төрле итеп хис итә. Кайбер кеше косметологка килеп ял итеп китә. Ул икеләтә әйбәт аның өчен. Чөнки беренчедән бик әйбәт итеп ял итү возможности була аның, икенче яктан аның бите яшәрә, бите каралган була, матур итеп күренә. Шуңа күрә теләге булган кеше, вакыты булган кеше һәр вакыт косметологларга да мөрәҗәгать итә алалар. Икенче яктан кайбер кешеләрнең вакыты да юк, ләкин төрле битенә карата сораулар бар. Шушы сорауларына җавап табыр өчен косметолог аңа булышачак. Тагын икенче як, инде менә кайбер кеше 35, 30, 40 яшьләренә җиткәндә шушы җыерчыкларны күрә һәм уйлана башлый, ничек итеп үзен тагын да матурайтырга, ничек итеп яшьлеген сакларга. Шул чакта да косметолог булышачак. Һәрбер кеше үзе сайлый, ничек итеп аңа эшләргә. Хәзерге көндә төрле кеше бар, төрле сайланышлары бар, төрле возможностьлары бар, дип мөмкинлекләре бар аларның. Шуңа күрә косметологлар да бик күп. Әйбәт косметологларны, белгән косметологларны сайласалар, аларга бик тә повезло. Уңышлы булачак. Аларга бик тә уңышлы булачак. Иң мөһиме кеше үз-үзен яратырга тиештер. Дөрес дилә. Үзен яраткан кеше
менә шушы косметологка барган сәбәп ул тагын бер күренеш, үзеңне ярата торган күренеш.